Исәнбай авыл советы биләмәсе бу программага менә быел без уже бишенче ел катнашабыз. Без инде дүрт ел катнаштык. Беренче елны Исәнбай клубын ремонтладык. Икенче елны Теләкәйнең урамнарына ком салдык. Өченче елны инде Исәнбайның мәктәп түбәсен яптык. Дүртенче елны Теләкәйнең су системасын карадык. Быел инде Алла бирсә, план безнең трактор алырга авыл советына. Ну, бу программада без бөтен халык катнаша безнең. Шулай ук спонсорлар. Спонсор да булып тора инде безнең основной МТС Илишевский, Урожай ширкәте и шулай ук Ихсанов фермер хуҗалыгы инде. Без уйлыйбыз инде, бу программа бик кирәк, чөнки без менә мин әйткәнемчә, без бик күп күләмле эшләр эшләнде, авыл үзгәрде, халыкны җәлеп итү үзе бер файдалы инде, халык уже үземнеке дип сакчыл куллана, урамнарга менә теләсә кемне кертмиләр, язлы-көзле уже техника керми урамга, үзләренең акчасына юл салгач. Шулай ук менә мәктәп, наконец-то инде элек түбәсеннән су агадыр иде, мәктәп менә хәзер әйбәтләнде. Җылы мәктәп, укучылар укыйлар рәхәтләнеп. Клубның элек түбәсеннән су агадыр иде тоже, менә хәзер клуб, әйбәт, матур клуб. Анда безнең урнашкан медпункт, сельсовет, библиотека, клуб. Бүген яңа клуб почти дип әйтәсем килә инде. Шуңа без инде бу программага бик шатланып катнашабыз и Алла бирсә, алдагы да катнашырбыз дип уйлыйм.